Казан ТВ. Исәнмесез, саумысыз, дуслар! Эфирда җырлавы китапшыруы һәм аның алып баручысы мин Рифат Зарипов. Бүген бездә бәйрәм чыгарылышы, дуслар! Ике көн элек кенә безнең матур, гүзәл, сылу ханымнарның, апаларыбызның, сеңелләребезнең матур бәйрәмнәре 8 март бәйрәм үтеп китте. Инде шушы бәйрәмдә Барлык ир-егетләр дә форсаттан файдаланып, үзләренең әниләренә, хатыннарына, сеңелләренә, әбиләренә, кызларына чәчәк бәйләме биреп куандырганнардыр. Ә менә чәчәк кибете үзләренең бер еллык планнарын үтәделәр. Шулай итеп, бездә дә дуслар, бүген шушы бәйрәм өстенә бәйрәм булып, нур өстенә нур өстәп, бездә дә бүген чыннан да махсус кунакларыбыз, Сез белгән, сез яраткан популяр артистларыбыз, матур, иҗади гаилә, Татарстанның ат казанган артистлары Динә Рафаил Латыйповлар һәм аларның кызлары Илнара белән Динара! Һәм безне шулай ук алыштыргысыз диджеебыз диджей Айон! Диджей Айон. Казань. In the mix. Ә безнең бүгенге тапшыруыбызда чыннан да Рафаэль абый бер кыз белән Динә апа үзенең бер кызы белән матур итеп үзләренә команда туплап Һәрберсе берәм-берәм түгел, менә алар үзләренә бер төркем, болар үзләренә бер төркем булып көч сынашачаклар. Менә кайсысы җиңәр икән? Бездән аерылмагыз, безнең белән булсагыз гына беләчәксез. Танышып узыйк әле. Беренче уенчыбыз Рафаэль Латыйпов. Рафаэль Латыпов, Буа районы Адав Толымбай авылы егете. Өйләнгән, тормыш иптәше Динә, игезәк кызлары Илнара белән Динара. Ял иткән арада китаплар укырга ярата. Очучы, рәссам, спортсмен, журналист булырга хыялланган егет сәнгать өлкәсенә тугры калып, җырчы һөнәрен сайлый. Бар эшен дә планлаштырып, җиренә җиткереп башкарырга ярата. Яхшы сыйфаты оптимист булу, ә начары кирелек. Рафаэль абый, менә 8 март дибез инде. 8 март менә сезнең өчен нинди бәйрәм, ничек итеп уздырасыз? Шуны сөйләп китегез әле безгә. Безнең өчен инде ул гаилә, чын гаилә бәйрәме инде. Чөнки менә кызларым, хатыным, иптәшем, барсы да чәчәкләр. Менә чәчәкләр бәйрәме инде ул безнең өчен. Һәрберсенә дә чәчәк бирергә кирәк, бүләк бирергә кирәк бит әле. Әлбәттә, әлбәттә. Ай, рәхмәт, рәхмәт, бик зур рәхмәт, Рафаэль абый. Илнара Латыпова Буа районы Адав Тулымбай авылында туган. Кияүдә түгел, банкта хезмәт итә. Буш вакытларында латин биюләре белән шөгыльләнә. Кулдан әйберләр ясый. Әти-әнисеннән үрнәк алып, аларга сокланып яши. Илнара әтисе кебек. Башта ныклап уйлый, аннан соң гына эшкә тотына. Сабыр холыклы Илнараның начар сыйфатлары бар борчуын үзендә саклау. Менә Илнара, сиңа да шундый сорау бирим әле. Әтиеңнең истәлекле 8 мартка биргән берәр бүләге, хәтирә. Э, безнең мартта 8 март 8 э, март белән бергә туган көнебездә 19 мартта һәм әти безгә ике бәйрәмгә һәрвакыт э, урманнан песи алып кайта иде. Кайдан? Урманнан. Урманнан песи? Балачагында, Тал песи алып кайта иде безгә. Ә, әйбәт, әйбәт, кара Рафаэль абый кайлардан таба икән. Танышуны дәвам итеп, без күчәбез Динар янына. Динара Латыпова шулай ук Буа районы Адав Толымбай авылында туган. Ике югары белеме бар. Кияүдә, тормыш иптәше белән ике ул, Хәлил белән Хафизны тәрбиялиләр. Динара буш вакытларында спорт белән шөгыльләнә. Туры сүзле Динара үзенең яхшы сыйфатын икейөзле булмауда күрә. Бар максатларга ирешергә девизы белән яши. Динара, син дә әйтеп үт әле, менә сиңа да мәче бирәләр име, песи бирәләр име, эт бирәләр име, нинди бүләк, истә калган бүләк? Без игезәкләр булганга күрә, безнең бүләк шул бер тал песие иде инде. Ә. Верба. Шулаймы? Урысча әйткәнчә, Икегезгә бер верба. генәме или һәрберегезгә аерым-аерыммы? Һәрберебезгә аерым. Һәрберегезгә аерым. Әйе. Әһә. Бүлешкән чаклар булмадымы? Бусы миңа, тегесе сиңа дип. Юк, алай булмады. Ну, төрле чаклар булгалый иде. Төрле чаклар булгалагандыр чыннан да. Бик зур рәхмәт. Динә Латыпова Буа районы Янтуган авылында туып үскән. Кияүдә ире Рафаэль, кызлары Илнара һәм Динара. Буш вакытларында Динә ханым шигырьләр язарга, төрле чараларга сценарийлар уйларга һәм чәчәкләр үстерергә ярата. Хыялы тулысы белән дин юлына басу. Динә ханым ялгыз калудан, нахак сүздән курка. Тормыш девизы сыгылсан да сынмаска, гайбәт артыннан кумаска. Динә апа, сездән дә сорамыйча булмый, сезнең белән дә сөйләшмичә булмый. Менә 8 мартта дибез, ә бит 8 мартка кадәр 23 февраль бар бит әле. Менә ул бәйрәмне ничек уздырасыз? Рафаэль абыйга үзегез генә бүләк аласызмы? Җыелышып аласызмы? Сезгә бит бу очракта бик выгодно дип әйтәсе килә. Мин инде андый очракта үзем бүләк диеп каршына үзем килеп утырам беренче чиратта. Әмма ләкин без чыннан да ни, бездә бит инде күбрәк хатын-кызлар булды гомер бары. Рафаэльнең ике кыз, мин, әни безнең белән яшәде. Шулай булгач, без Рафаэльга гомум бәйрәм ясарга яратадыр идек. Тәмле иттереп бәлешләр пешерәдер идек ул яраткан камыр ризыкларын. Һәм инде без анра һәрвакытта да спорт ярату сәбәпле, я спорт инвентарьләре алып бирә идек, Я булмаса спортзалларга карточка бүләк итә. Ә, әйе. Буш вакыт булдымы? Рафаэль абыйга 23 февраль ясап кына торгансыз инде. Бик зур рәхмәт. Инде менә ниһаять, дуслар, танышып та беттек, аралашып та алдык. Әйдәгез хәзер бергәләшеп уенны да башлыйк әле. Бездә беренче тур, дуслар, беренче тур инде. Җырлау тапшыруын бәлки караган булсагыз, сезгә э, таныштыр. Карамаган булсагыз, таныштырып үтәбез. Беренче турда безнең экран җырлау дип язылган. Анда хәзер төрле артистлар, төрле шәхесләр, язучылар, урыс, татар эстрадасыннан да булырга мөмкин. Шуңа күрә сезгә танысагыз, шушы шәхесләребезне урыннан кычкырасы түгел, матур итеп кулны күтәрәсез дә, кайсы команда Аңлатып бирә, җырчы булса яки берәр җырын җырларга кирәк инде, шагыйрь икән шигырен, кайсы яктан, кем икән, ничек тә булса аңлатырга, исем фамилиясен мин генә әйтәм, танып танысам, таный алсам, унар балл сезнең командаларга өстәлә дигән сүз. Аңлашылды бит, җип-җиңел, әйме? Компьютер, күрсәт әле безгә беренче шәхесебезне. Кул күтәрәбез, беренче кул сездән күрдем, күрдем мин беренче кул. Туган көн! Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Мин дә өстимме? Я, я, я. Шәп. Шәп кеше. Шулаймы? Әйе. Тукта, җырчымы, биючеме? Җырчы. Җырчы. Туган көн көн җырлый. Бик күп җырлар җырлый. Спортчы, автоузышчы. Матур. Ага. Менә дигән әти, менә дигән дәү әти. Туган көн. Салкын чәй җырын җырлый. Менә болай дигәч бигрәк ташады. Туган көн дигәч чамалап тора дим, но Салават Фәтхетдинов. Шулмы? Әйе. Монда инде 10 баллны тигез итеп бүләбез. Рафаэль абыйлар командасы, Динә апа командасы да дөрес әйтте. Бишәр-бишәр балл сезгә. Әйбәт бит. Күчәбез чираттагы шәхесебезгә. Ага, Илнара. Ә, Күрсәтергә ярыймы? Ә? Күрсәтергә ярыймы? Менә баштан беренче ул кул күтәрде, анардан Кино сорыйбыз. исемен әйтергә ярыймы? Исемен әйтергә түгел, нишләгәнен. Баскетболист. Баскетболист. Менә болай, менә болай кинода тора. Ә, кинода тора. Мин уртада торам. Сез Әй. ул. Ага, мин ул. Ә, Мин болай итәргә тиеш. Ага. Берсе Нәкъ шулай, нәкъ шулай. Нәкъ шулай. Берсе шундый таза кинода уйный, берсе Бу экранда чыккан уртадагысымы? Уртада Уңда тор. торган. Уртада, Уртадагысы. Витсен! Самогончы. Витсенме? Әйе. Самогончы. Георгий Витсен дигән. Самогончы диде. Ой, Безгә, безгә. Монда ике як шундый команда дуслар монда. Монда 10 балларны тутырып куеп булмый, чөнки ике якта бик актив, шуңа күрә тагын бишәр-бишәр балл бирәбез инде. Сәлам. Күчәбез чираттагысына. Ага. Вау. Чибәр. Динә апа, чибәр ди. Ул актер. Актер. Киноларда уйный, ялгышмасам. Татар актеры инде. Юк, Юк, татар актеры түгел, ул чит ил актеры. Чит ил актеры. Ул бик популяр фильмда уйный. Ага. Аны, ну без хатын-кызлар яратып карыйдыр идек инде, әйеме? Завтрак у Тиффани кинофильмындагы уйнаучы актриса. Э, нинди? Одри Хоппер мәле, кем әле? Шулмы? Әндри Хоппер дип әйтә язды. Менә, менә шул. Афәрин. Менә бу юлысы ун балл сезгә. Безгә. Мин дә әйттем. Ярар, Шулай- бишесен аларга бирәбез. Шулаймы? Монда җәмәгать берничә тып булмый, чөнки бер гаилә, шулай итеп мондагы бишне тагын бу якка күчерәбез дә тигезләшеп куя счетлар. Күчәбез чираттагысына. Мяу. Мультфильм бар иде, эт Ну, тә бар. погоди. Юк, мультфильмның исемен әйтергә ярамый, да? Юк. Теге аяк Простоквашино киеме түгелме? да уйный, Аяк киеме белән Простоквашино. Йөрүче. Кот Мультфильм. Матроскин, шулмы? Ә, Шулмы? Кот Матроскинмы? Әй, әй, әй. Алла, шул икән. Ә, менә бит. Тукта. Кот Матр... Аһа. Ун баллны алар алып куя инде. Бише безгә. Инде. Бишен. Без алар белән бүлештек. Бирәбез, бирәбез аларга, бирәбез. Монда кеше гаиләсенә кысылып булмый җәмәгать, шуңа күрә үзләре ничек әйтә, шулай эшлибез. Бишәр балл икесенә дә. Күчәбез чираттагысына. О, ярыймы, ярыймы, ярыймы? Ярый, ярый, әлбәттә ярый. Башта, башта беренче каналда эшләде күп еллар буйлап. Хәзер Россия каналында эшли. Э, телевиде- э, передачаның исемен әйтергә ярыймы? Күптән Ярый. түгел баласы Юк, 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 туды. юк, передачаның исемен әйтмибез. Күптән түгел баласы туды. Журналист, Алып баручы инде бу. тележур- Бик популяр. тележурналист. Рус. Һәм халык бик ярата аны. Менә әллә ул Үзлекле. программаны бизи, әллә программаны аны бизи дигән. Динә апа, мине яраткан кебек үк яраталармы? Менә әлбәттә, әлбәттә, ни, сезгә сезнең сезне белсә, әйе, сезнең белән ярышка чыкса, конкурент күрер иде ул сездә чыннан. да. Андрей Малахов. Шулмы? О, ун балл түгел, бишәр-бишәр балл, монда бернинди бәхәссез. Ух, менә бит, Аллага шөкер, матур иттереп башлап җибәрдек, матур иттереп аралаштык, уенны беренче турны да ерып чыктык, күчәбез икенче турга. Һәм шулай итеп, дуслар, икенче турга да аяк бастык. Икенче тур инде бик җиңел микән, бик авыр булыр микән, менә ансын бергәләшеп тикшереп карарбыз. Сезне инде җыр-моң өлкәсендә командалар белән сыныйбыз. Һәрберегезгә алтышар, җидешәр көй уйнатыла икән әле. Җиде көйне тыңлыйбыз, башкаручысын әйтергә кирәк һәм җырның исемен әйтергә кирәк. Дөрес җаваплар әйтәсез икән, 10 балл була. Монда инде ярдәм итеп булмый. Рафаэль абый, сезнең командадан башлап җибәрәбез инде, ачуланмасагыз. Тыңлыйбыз беренче җырны. Розалар, сары розалар, сөю гөлләре. Айдар Галимов, сары Сез розалар. әйтмисез, ул аны гына ничек? Айдар Галимов, сары розалар. Кызыл розалар. Ә, кызыл розалар, кызыл розалар. розалар. Сары розалар яратасың ахыры, әйе, Эльнара? Әйе. А, шуңа күрә сары роз. Дөрес, дөрес, әлбәттә. Шуңа күрә бу җырны бергәләшеп җырлыйбыз. Розалар, кызыл розалар, кызыл розалар, сөю гөлләре. Кызыл розалар, кызыл розалар, күңелләремнең кайнар хисләре. Бик озакка җитсен мәхәббәтнең, дип җырлый чыннан Айдар Галимов, Кызыл розалар булды. Ә менә икенчесе нинди җыр икән? Без әйтсәк ярамыймы? Юк, юк. Ай былбылым, вай былбылым. Ни, безгә бирерсез аннары сез дә үзегезнең балагызны. Дөрес җавап? Ай былбылым. Дөрес халык җыры. Ай былбылым, вай былбылым. Бергәләшеп җырлыйбыз. Ай былбылым, вай былбылым, Кавыйленең камышы, бигрәк матур ишетелә, сандугачлар тавышы. Ах, молодцы, менә бит җырлап та чыктык. Динә апа, үзебезнекен тыңлагач кына җавап бирәбез, җәме? Рафаэль абый командасы тыңлый һәм алар командасы җавап бирә. Өченче җыр. Ага. Соңдыр шул инде. Әйе. Кем җырлый соң әле моны, Илнара? Филүс Каһиров түгелме? Анара хәле җырладылар бит инде. Анарга кадәр җырладылар. 100 кеше җырлады. Ә 100 кеше җырлады, чыннан да бу җырны инде кем генә башкармагандыр. Моны Хәйдәр абый Бигичев та җырлады инде. Филүс Каһиров соңгы арада бик матур башкара. Соңдыр шул, соңдыр, дөрес. Бергәләшеп җырлыйбыз. Оныткансыңдыр, соңдыр шул инде, язмышлар шулдыр, ялгышлар шулдыр. Аһа, өчесенә дә әле тулы дөрес җаваплар биреп барабыз. Дүртенчесен тыңлыйбыз. Ташлап китмә син, калдырма мине ялгызым. Көт, көт, барыбер киләм мин, яши алмыйм мин берүзем. Рафаэль Латыпов, ташлап китмә. Юк, юк, ташлап китмә. Точно шул. Ай, аны әз генә көтеп торырга булган инде. Точно шулармы дип сорамакчыем. Дөрес, әлбәттә инде. Бергәләшеп җырлыйк әле. Сездән бер бүләк булсын тамашачыларыбызга. Юк, юк, ташлап китмә син, калдырма мине ялгызым. Көт, көт, барыбер киләм мин, яши алмыйм мин бер үзем. Эх, Рафаэль абый, бу җырга ничә еллап бар икән? 17 төгәл. 17 ел шулайдыр, чөнки мин бала чакта мәктәптә укыганда бу җырны инде бик яратып җырлыйдыр идем, башкарадыр идем. Бик зур рәхмәт сезгә мондый матур җырларыгыз өчен. Менә бишенче җырны да тыңлап карыйк әле. Эх, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Моны беренче Асаф Вәлиев җырлаган иде. Бу Мари җырыннан перевод ясалган. Тәрҗемә ясалган җыр иң беренче Чаян журналында чыккан иде. Аның тәрҗемәсе. Шуннан соң Асаф Вәлиев җырлады. Менә бит тарихына кадәр сөйләп бирде Рафаэль абый безгә бу җырны. Чыннан да дөрес, дөрес җавап. Шушы Мари җырын бергәләшеп җырлыйк әле алайса. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Эх, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Менә бит барысына да дөрес төгәл җаваплар биреп барасыз әле сез. Узып та китәргә мөмкиннәр, Динә апа. Без әйтешеп торгач беләләр инде. Булышырбыз, булышырбыз. Бер кашан сер бирмәс Динә апа, молодец. Тыңлыйбыз алтынчы җырны. Минем бәхетем, миңа әлегә соң түгел. Резидә Шәрәфиева э, соң түгел. Юк. Өзмә өметем, мин синең бәхетең. Дөрес. Соң димә әлегә соң түгел. Дөрес, дөрес, дөрес җыр. Афәрин, афәрин. Дилбәре, молодец. Резидә Шәрәфиева, мин синең бәхетең. Айон. Мин синең бәхетең, Соң димә әлегә соң түгел. Күңелем түрендә, Йөрәгем түрендә, якты йолдызым син минем. Эх, Илнар, сорыйм әле, сиңа э, җырларны тыңлап, э, җавап биреп утыралар ошыймы? Ошый, чөнки мин э, бөтен э, музыкаль новинкаларны тыңлап барам. Ә, җырлау кино карыйсыңмы соң? Җырлау кино карыйм, әйе, һәр шимбә кичен карыйм. Ой, рәхмәт, шундый приятно. Бер балл аның өчен. Менә бит шундый, ух, шундый Бездә рәхәт булып китте. кунакка килгәч карыйбыз, бергә карыйбыз. Хәзер сезнең янга киләм, хәзер киләм. Җиденче җырны тыңлыйбыз. Халык җыры инде бу. Әйе, татар халык җыры. Халык җыры. Ә, каз канаты, каз канаты бит әле. Эй, монда этюдлар китте, монда күрде. Юк, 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 юк. Бу теге туйларда монда казлар чыга бу теге. Шуна. Бернинди шохыр-мохыр юк, дуслар, чыннан да. Әйдәгез әле бергәләшеп җырлап талыйк. Каз канаты. Эх, чыннан да, менә бит, Рафаэль абый сезнең команда белән. Илнара, сезгә рәхмәтләр әйтәбез, бик зур рәхмәт. Һәрберсенә дә дөрес җавап биреп, сез уже бу турда гына 70 балл җыйдыгыз. Дуслар, бездә җырлау тапшыруы дәвам итә. Кызганнан кыза инде җырларны җырчылар белән тикшерәбез. Ох, сезнең командага да килеп беттек, Динә апа. Кәефләр ничек? Кәефләр шәп, без кунаклар чакырырга яратабыз, аларны безгә чакырыйк әле. Бергәләп җырлагач күңеллерәк була. Менә Рафаэль абыйларга җырлар эләккәндә шундый борчылып, инде күрсәтеп тә, әйтеп тә, былай да, тегеләй дә ничек булышырга теләдегез. Бу чыннан да бер-берегезнең шушындый ничә ел әйтеп аңлаткысыз. Монда җәмәгать сүзләр дә артык. Менә иҗади гаилә, чыннан да иҗади гаилә. Динара, синең кәефләр ничек? Шәп. Шәпме? Татар эстрадасы белән кызыксынасың? Кызыксынам. Җырларны беләсең? Беләм. Менә хәзер тикшереп карыйбыз. Киттек, беренче җырны тыңлыйбыз. Салават Фәтхетдинов. Туган җирем Татарстан! Салават Фәтхетдинов, безнең гимн! Дөрес, дөрес, дөрес. Айон, куй, җырлыйбыз бергәләшеп. Күкрәп, яшен яшьнәп яуган яңгырларың өчен яратам. Татарстан сине яратам! Чыннан да яратабыз. Ун баллны да куябыз, ансы өчен дә яратасыздыр әле. Менә бит, ах, тыңлыйбыз икенчесен. Ни? Керәшен җыр. Э, бу нидән хәзер әйтәм, Сырнай ансамбле җырды. Илне ни? Рушания дә җырлыйдан. Ә шул сүзе яратам үзен. Сырнай ансамблен башлап Дөрес, дөрес, дөрес. Яратам үзен, әнә шул сүзен. Дөрес, дөрес, дөрес. Җырлап та искә төшерик әле бу җырны. Әмма шул сүзең яратам үзең, Әмма шул сүзең яратам үзең. Эх, Әйе, Айдар Галиев та җырлады. Матур җыр. Чынлап та, чыннан да шулай. Менә өченчесен тыңлыйк әле. Зәңгәр кыңгыраулар чыңласа, Зәйнәб Фәрхетдинова! Әле җыр да бетмәгән, инде Динә апа түзә алмый, сразу җавабын да биреп куя, балларын да алып куя, кушылып җырлыйсы гына кала. Бөтен хыяллар чынга аша, Зәңгәр кыңгыраулар чыңласа. Чыннан да, Зәңгәр кыңгыраулар җыры белән Зәйнәб Фәрхетдинова булды. Менә монысына белмәсәгез оят була. Тыңлыйбыз. Җаным, Динә һәм Рафаэль Латыйповлар. Җаным, син булмасаң. Алдан чыннан да Әти белмәдем. белән әни җырлый бу җырны. Музыка киткәч, Динә апа чыннан да югалып калды. Әллә әйткәнгә, әллә чыннан да онытып. Чыннан да белә. Юк, безнең башка төрле аранжировка монда. башка Шулаймы? төрле. Шуңа күрә теге Монысы караоке вариантыдыр аның. Җавап? Әни белән әти Динә һәм Рафаэль Латыйповлар Җаным! Җаным. Афәрин, афәрин, чыннан да дөрес. Әйдәгез әле бергәләшеп җырлыйк шул җырны. Җаным, син булмасаң мин дә була алмамын. Күзләреңә барып, кулларыма алып, падишаһым була алмамын. Җаным, син булмасаң син дә була алмассың. Моңлы кошлар булып, иңнәреңә кунып, моңлы җырлар суза алмассың. Эх, шундый, эй, шундый матур булып утыралар. Ох, Динара, сиңа шундый бер сорау бирәсе килә. Менә ул инде бала чакта сорыйлар бит, менә син әйттең, әтием белән әниемнең җыры, җаныкаем дигән җыр, шундый сабыйларча шундый җаваплар биреп матур иттереп утырасыз. Әтиеңнеме, әниеңнеме ныграк яратасың? Бала чакта бирелә торган сорау инде бу. Икесен дә. Икесен дә бер тигез. Бер тигез. Чынлап. Чынлап. Бер балл миннән сиңа. Ура! Дөреслектә мин төзәтмә кертәсем килә. Алай түгелме әллә? Балалар менә кечкенә чактан ук алар әтиләрен күбрәк яраталар иде. Әти диеп инде. Миннән курка төшәләр иде, әтиләрен яраталар. Хәзер оныклар нәкъ шулай. Шулаймы? Нәкъ шулай, әйе. Динә апа, нишләп сездән куркалар иде? Нигәдер мин кырысрак булган инде теге әни булгач, болайрак була. Вакытым булмаган диң. Юк, вакыт та булгандыр, ну кырысрак. Ә менә әтисе аларга бик шундый йомшак иде инде. Шуңа күрә әти дип, менә бөтен дөньялар әти. Афәрин, молодцылар, молодцылар. Ну, менә шушы серне саклап калып, икесен дә яратам дип әйткән өчен бер балл, бер, бер балл куябыз инде, шунсыз булмый. Бик зур рәхмәт, тыңлыйбыз чираттагы җырны. Кызара чияләр, сез икәү, сез икәү. Автор, бу җырның авторы Рамил Мифтахов көен язган. Җырлады Габделфәт Сафин. Айон җавабын әйттеләр, җавабы дөрес. Кыз чияләр. Габделфәт Сафин, чияләр. Чияләр. Кояшка үрелеп кызара чияләр. Сез икән, сез икән, пар килгән дияләр. Шулай булды, чыннан да чияләр бик матур җырлар Габделфәт абыйның. Ә менә алтынчы җыр нәрсә турында булыр микән? Моны Резидә, Резидә Кадырова җыры, балалар турындагы җыры, балаларым, җимешләрем. Кадырова, дөрес әйттем? Дөрес, дөрес, Резидә Кадырова. Нәрсә? Баланнарым, минем җимешләрем. Мәхәббәт җимешләре. Мәхәббәт җимешләре. Дөрес, мәхәббәт җимешләре. Бергәләшеп. Йөрегез йөрәгем, бәгырьләрем, яшьлек агачында үскән мәхәббәт җимешләрем. Ай, молодцылар. Инде соңгы җиденче җыр гына калды тыңларга. Тал бөресе талларда, сандугачым әйтеп сайра, сөйгән ярың кайларда. Хәмдүнә Тимергалиева. Опа, җомга. Бәйрәм белән, дуслар! Чыннан да, чыннан да бәйрәм, бәйрәм. Монда җырны тыңлап бетергәч тә әле кайберсе ничек микән дип утырадыр. Монда Беренче нотадан ук Динә апа һәрвакытта авторын да, башкаручысын да елына кадәр әйтеп бирә, весь анализлап чыгарып, монда ун гына түгел, 100 балл куйсаң да урынлы гына булачак. Күршеләргә сәлам. Җырлыйбыз бергә татар халык җыры Җомга. Тал бересе, тал бересе, тал бересе талларда, Сандугачым әйтеп сайра, сөйгән ярым кайларда. Сандугачым әйтеп сайра, сөйгән ярым кайларда. Эх, молодцы, афәриннәр! Менә бит, икенче турны да ерып чыктык. Молодцы, барыгыз да дөрес төгәл җаваплар бирде. Бер кул чабып алыйк әле үзебезгә. Сез молодцы. Ә без өченче турга күчәбез, дуслар. Шулай итеп, дуслар, өченче тур, өченче тур инде җайлы, җиңел тур. Чөнки без яңадан, янәдән дип әйтәсе килә, экранга әйләнеп кайтачакбыз. Экранны сез генә түгел, мин дә күрәчәкмен. Менә шушында экранда барлыкка киләчәк рәсемнәрнең һәрберсен дә бергә карап, анда төрле-төрле ребуслар, төрле башваткычлар чыгачак. Сезгә бары тик карап, шуларга дөрес җавап кына бирергә кирәк. Ә уйлар өчен вакыт бик аз, нибары 30 секунд. Урыннан кычкырмыйбыз. Чыннан да сезнең балларыгыз бик дөрес, бик тигез бара, чөнки кемдер җиңүче булырга тиеш. Шуңа күрә кулны күтәрәсез дә, дөрес җавап кына бирәсез, Илнара. Аңлашылды бит, әйме? Мин Илнара түгел, мин Динара. Ничек Динара? Илнара идең бит әле. Әти, мин Динара. Әйе, Динара кызым. Син дә Динарамы? Мин Илнара. Ничек Илнара? Илнара монда утырадыр, Динара монда утырадыр. Кара, боларны чыннан да аерып ала торган түгел икән, болар минем башны бутыйсыз. Күчеп утырдыгыз мәллә? Бар, кызым, урыныңа кайт, син кайт кире. Болай да баш каткан! Җәмәгать, еще бу игезәк кызлар бутый. Ну, баш каты булырга тиеш, йомшак баш булса, чүпрәк баш буласың, диләр. Уен аңлашылды. Уенны башлыйбыз. Беренче сорау. Хәзер сезнең логикагызны тикшерәбез. Менә минем логиканы ничек тикшердегез хәзер? Экранда барлыкка киләчәк өч сурәтне нәрсә берләштерә икән? Ачыкларга кирәк. Кычкырып әйтәсе түгел, кулны гына күтәргәч, җавап бирәбез. Игътибар экранга. Беренче кул сезнең командадан булды. Ага, җавап. Бүләк. Бүләк. Дөрес, дөрес, бүләк ясау, бүләк. Ул Дөрес, әйе. 10 балл сезнең командага. Икенче бирем нәкъ шундый ук. Сүрәтләрне нәрсә берләштерә икән? Ага. Сары төс, көз, сары. Юк, ага, җавап. 8 март. Дөрес, 8 март. 8 март, сигезләре бар. Яз җитә, май, чәчәкләр. Менә буталып алгач ничек рәхәт булып китте, ә? Башлар эшли баш. Гөлнара, кайт монда. Өченче сорау астында танылган клиптан кадр яшерелгән. Сезгә җырның исемен һәм башкаручысын әйтергә кирәк. Карыйбыз экранга. Әйт, әйт. Мин әйтәм инде. Бу безнең Рафаэльның Си Сиям сине дигән җырыннан клип. Булырга тиеш, ник димәктән бик тә исемдә калган күкәйләр бер кәрзин төшеп атылды да, уйнаучы актерлар, балалар еладылар иде. Анда безнең оныгыбыз белән дустыбызның кызы катнашкан иде. Ә, дөрес, дөрес, әлбәттә, дөрес җавап. Ун балл бу юлысы сезнең командага күчә иде. Дүртенче сорау. Өч сурәт. Аларны нәрсә берләштерә икән? Җавап бары тик сездән. Ага, Илнарадан беренче кул булды. Яз, март. Яз. Дөрес, яз, яз булды. Менә монда кем өлгер, шуларга балл була инде, әлбәттә, 10 балл янәдән сезгә кала. Һәм бишенче сорау. Экранда соңгы бирем. Динә апа. Шулай ук сурәтләрне нәрсә берләштерә икән табырга кирәк. Карыйбыз. Кем кулны беренче күтәрә, җавапны да шунардан алабыз. Баш киеме. Дөрес, баш киеме! Дөрес җавап, баш киеме булды. 10 балл сезгә күчте бу юлысы. Шулай итеп, дуслар, өченче турны да матур гына ерып чыктык. Ә хәзер инде иң рәхәт, иң күңелле, иң матур турга күчәбез. Ул да булса бездә дүртенче тур. Дүртенче тур инде, дуслар, әйткәнемчә, чыннан да матур, матур тур. Чөнки монда өйдән әзерләп килгән үзебезнең иң яраткан җырларыбызны башкара торган мизгелләр җитте. Инде Рафаэль абый белән Динә апаның бергә матур дуэтлар белән безнең тамашачыларыбызны, халыкны инде ничә еллар сөендереп торганын без бик яхшы беләбез барыбыз да. Ә менә кызлары аерым-аерым җырлыйлар микән? Әллә бергә җырлыйлар микән? Минем уйлавымча, Игезәк булгач, алар бергә җырлыйлардыр. Шулаймы? Әйе. Рәхим итегез әле, чыгыгыз әле икегез дә бирегә. Сәхнәнең кыл уртасына минем янәшәмә чыгып басыгыз. Безнең тапшыруга нинди җыр әзерләп килдегез икән? Яз турында. 8 март уңаеннан без э, март аенда туганга күрә, э, җырыбызның исеме дә Яз кызлары. Сезгә бүләк булсын. Рәхим итегез, кызлар. Якты кояшка төренеп, Шаян җилкәйдән сөелеп, Гөрләвекләрдә йөгереп, Мәхәббәтле яз көлә. Гөрләвекләрдә йөгереп, Мәхәббәтле яз көлә. Ташкын хисләрне уятып, Ургып ага пар сулары. Күңелдә җыр туа шул чак, Елмаик без яз кызлары. Күңелдә җыр туа шул чак, Елмаик без яз кызлары. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Сөйгән ярлар бәхетенә, Якты киләчәк күзләрдә. Әфәрин, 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 кызлар, Динара, Илнара, бик зур рәхмәт сезгә. Рәхим итеп утырыгыз әле. Инде тагын буталып беттем. Кайсысы Илнара, кайсысы Динара? Илнара. Юк инде, анда уже Динара. Тагын буталдым мин, җәмәгать. Сез дә буталып беткәнсездер, но аның каравы нинди матур иттереп бергәләшеп җыр бүләк иттеләр алар безгә. Кызларга инде, кызларга, йолдызларга бик зур рәхмәт әйтәбез. Менә бит, чыннан да иҗади гаилә икәне күренеп тора. Ә хәзер сәхнәбез түренә чакырып чыгарабыз инде Татарстанның ат казанган артистлары Динә һәм Рафаэль Латыйповлар. Син тугансың гомеремне бизәр өчен. Минем белән тормыш юлын гизәр өчен. Минем күңелем күңелеңне әсир итте. Көннәремне, төннәремне гел шат итте. Тәнемдә җаным барында Мин синеке, син минеке Синең хакта йөрәгемнең Тибеше, һәр тибеше Тәнемдә җаным барында Мин синеке, син минеке Синең хакта йөрәгемнең Тибеше, һәр тибеше. Син тугансың иртән кичен нурлансын дип. Җырым белән җирем сине зурласын дип. Син тугансың, синең гомерең озайсын дип. Бу дөньяда үз бәхетен татысын дип. Тәнемдә җаным барында Мин синеке, син минеке Синең хакта йөрәгемнең Тибеше, һәр тибеше Тәнемдә җаным барында Мин синеке, син минеке Синең хакта йөрәгемнең Тибеше, һәр тибеше. Тәнемдә җаным барында Мин синеке, син минеке Синең хакта йөрәгемнең Тибеше, һәр тибеше Тәнемдә җаным барында Мин синеке, син минеке Синең хакта йөрәгемнең Тибеше, һәр тибеше. Әфәрин, әфәрин! Матур пар, үрнәк гаилә, әйбәт әти, яхшы әни, игелекле, тәүфиклы балалар, кыскасы, Динә һәм Рафаил Латыйповларның гаиләләренә алкышлар! Рәхмәт! Бик зур рәхмәт! Бик зур рәхмәт сезгә! Рәхим итегез, утырыгыз! Шулай итеп, дуслар, инде шушындый мизгелгә килеп җиттек. Хәзер иң авыры, иң куркынычы монда миңа. Шушы гаиләгә баллар куерга кирәк. Ә ул балларны мин түгел, алар үзләре туплады. Кайсыдыр беренче урында, кайсыдыр икенче урынга кала. Инде ачуланмасагыз, икенче урында калган командадан башлыйбыз. 116 балл туплап, икенче урынны яулады безнең Аларга, аларга икенче урын. Динә апа, икенче урын сезгә кала шул. Ә беренче урында 126 балл белән Рафаэль абый сезнең команда җиңеп чыга. Нәрсә? Ничек әле ул аларга? Мин тикмәгә генә канатымны кагып утырдым уштан. Яклаш булдымы да, яклаш. Рифат, әйдә, бәйрәм уңаеннан сөекле хатын-кызларыбызга балларны бирик, тигезлик. Бәйрәм бит. Әйе, ә без сезгә кайткач бәлеш пешерә башладырбыз шуның өчен. Сез дә килегез. Шәп була. Монда бер сүз әйтеп булмый, дуслар. Ул гаиләгә чыннан да кысылып та булмый. Алар үрнәк гаилә, иҗади гаилә. Ничек теләсәгез, ничек әйтсәгез, шулай булыр. Бөтенесе сезнең карамакта. Рафаэль абый, 5 баллны күчерәбез. Чөнки аларның да ярдәмнәре сезгә күп булды. Шуңа күрә гаилә дуэты җиңеп чыкты, дуслар! Алкышлар! Рәхим итегез, бирегә чыгыгыз әле, басыгыз әле, килегез әле. Барыгызга да бик зур рәхмәт әйтәбез. Безгә вакыт табып, безнең белән булганыгыз өчен, тамашачыларыбызны шушы бер сәгать дәверендә җырлау тапшыруында сөендергәнегез өчен. Һәм инде махсус бүләкләр дә бар безнең әзерләнгән. Йолдыз Мөхәммәтҗанов исемендәге ательедан сезгә махсус сертификатлар белән бүләкләп узыйк әле. Рәхим итеп кабул итеп алыгыз. Что такое авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность. Персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой. Улица Ахунова, дом 20. Ә инде махсус Татмус ТВ каналының сертификатын Рафаэль абый инде гаилә башлыгы моны сезгә тапшырабыз. Әле бу гына да түгел, безне карап утырган тамашачыларыбызга, яраткан үзегезнең тамашачыларыгызга чыннан да әйтер сүзләрегез бардыр. Бәйрәмнәр белән котлап үтә аласыз. Шундый мөмкинчелек. Рифат, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт Тим ТВ телевидениесенә, аның компаниясенә, эшләүчеләренә. Һәм менә форсаттан файдаланып, э, барлык хатын-кызларны язның беренче бәйрәме, яз бәйрәме, гаилә бәйрәме белән тәбрик итәсе килә. Ә бу бәйрәм инде безнең өчен бигрәк тә куанычлы, бигрәк тә истәлекле. Март ае безнең өчен иң бәйрәмнәрнең бәйрәме. Рәхмәт сезгә бик зур. Рәхмәт. Чыннан да бик зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Яз ае болай да безнең күңелебезгә рәхәтлек алып килсә, сез аны тагы да матур төсләргә бизәдегез. Ник димәктән, яз аенда, март аенда, моннан ничәдер еллар элек мин әни булган идем. Безнең кызларыбыз туган ай. 8 март безнең барыбыз өчен дә кадерле бәйрәм шулай ук. Шушы уңайдан барыгызны да бәйрәм белән котлап үтәбез. Әтием ТВ каналына һәм аның алып баручыларына, аны оештыручыларга һәм караучы тамашачыларга барыгызга да зур рәхмәт әйтеп, саубуллашабыз. Онытмагыз! Рәхмәтегезгә рәхмәт, бик зур рәхмәт. Чыннан да, инде бүгенге кичебез, бүгенге көнебез онытылмаслык булгандыр дип әйтәсе килә. Ул чыннан да шулай булды, дуслар. Чөнки Динә һәм Рафаил Латыйфов булган җир ул бәйрәм инде. Шулай бит? Шулай, дуслар. Бик зур рәхмәт. Әгәр инде сезнең дә безнең белән шушында килеп, гаиләләрегез белән дә үзегезне килеп җырлау китап шурында сыный аласыз. Аның өчен бары тик безнең электрон адреска үзегезнең җырларыгызны, фотоларыгызны, видеоларыгызны гына юллагыз. Ә монда килгәч, ничек булачагын без бергә уздырачакбыз. Килегез, көтәбез сезне. Ышанышым акламадым дисең, аклар өчен ниләр майтарым? Бергә булган якты мизгелләрне, әйтче иркәм, ничек кайтарым? Уйла әле, мине иртәләрен, уйла әле, мине кичләрен, сизеп торам сүрелмәгәнлеген. Миңа булган кайнар хисләрең, бүләк иткән чәчкәләрне алмый, читтән генә моңсу йөрисең. Үткәннәргә үкенечле чагым, эх, белмисең, җаным, белмисең. Уйла әле, мине иртәләрен, уйла әле, мине кичләрен, сизеп торам сүрелмәгәнлеген. Миңа булган кайнар хисләрең. Төзек юлны кабат ялгар өчен, аклар өчен күпме тырыштым. Синнән башка килер көннәремне күз аллый да алмыйм тормышым. Уйла әле, мине иртәләрен, уйла әле, мине кичләрен, сизеп торам сүрелмәгәнлеген. Миңа булган кайнар хисләрен. Уйла әле, мине иртәләрен, кайнар хисләрем.